Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Тиздән шолда яңа мәктәп төзелә башлаячак, ул кайда урнашачак? Тимер аякларны әзерләр вакыт җитте. Шәһәрдә Медео боз мәйданчыгы ачылды. Тиздән Чаллыда яңа мәктәп төзелә башлаячак. Мәгариф учреждениесе 1500 урынга исәпләнә. Шәһәр советының чираттагы утырышында 2023 елга бу һәм башка планнар белән уртаклаштылар. Теманы хәбәрче без дәвам итә. Керем чыгымга тигез сессия барышында 2023 елга бюджет расланды. Шәһәрнең баш финансисты хәбәр иткәнчә, шәһәр бюджеты керемнәренең гомуми күләме һәм чыгымнарының гомуми күләме 14 миллиард 535 миллион сум тәшкил итә. Шулай ук шәһәр бюджетына укучыларны тукландыруна, оештыру, мәктәпкәчә белем бирү өчен түләү, ятим балаларны тоту һәм башка хезмәтләр салынган. Моннан тыш хәрби бурычлыларның балаларына ярдәмгә акча бүленгән. Бу балалар бакчалары, мәктәпләрдә туклану, түгәрәкләр һәм яңа елга бүләкләр. В 2023 году наблюдается увеличение расходной части бюджета на 20% по сравнению с бюджетом 2022 года. Самым крупным разделом по объему расходов в социальной сфере остается образование. Бюджетное ассигнование на 2023 год по отрасли предусматривается в сумме 10 миллиардов 458 миллионов рублей. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Наталья Кропотова 2025 елга кадәр социаль икътисади үсеш фаразы һәм планлы чор турында сөйләде. По оценке 2022 года валовый территориальный продукт составит 331 миллиард рублей или 98,5% к уровню 2021 года в сопоставимых ценах. По прогнозу в 2023 году данный показатель планируется в сумме 344,6 миллиардов рублей или 100% к оценке 2022 года. Утырыш барышында мэр Ноил Мәгъдиев хәбәр иткәнчә, киләсе уку елына 34-нче микрорайонда 1500 урынга исәпләнгән мәктәп, шулай ук шәһәр хастаханәсе төзелеше планлаштырыла. Принципиальное решение принято о строительстве 5-й горбольницы, о продолжении ремонта инфекционной больницы. Дополнительно уже в этом году выделяются деньги на блок Г. Параллельно 2 блока уже будем вести. Не так, как мы поблочно. Сейчас уже 2 блока. Блок А, блок Г. И приступать к проектированию, значит, уже в окончательном варианте 5-й горбольницы. Тагын бер күңелле яңалык кышкы чорда шәһәр хуҗалыгына карап тотуга Татарстан бюджетыннан шәһәргә өстәмә 100 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бакчачыларга дотацияләр дә арттырылган. Исегезгә төшерәбез, элегрәк шәһәр пенсионерларын бушлай йөртүгә 15 миллион сум бүлеп биргән иде. Хәзер 2023 елга бу сумма артачак һәм 20 миллион сумны тәшкил итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезнең бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номер буенча көтеп калабыз. 9 декабрда Ватан геройлары көне билгеләп үтелә. Хәзер инде махсус операция зонасында булган хәрбиләр дә Ватан геройлары. Яршалыда солдатларның сугышчан рухын күтәрер өчен аларга өйдән посылкалар җибәрергә булдылар. Алар өчен нәрсәләр әзерләгәннәр, алга таба сөйләрбез. Бер кем дә читтә калмый, улысыннан алып кешесенә кадәр Яршалыда солдатларга хатлар җибәрүне дәвам итәләр. Аларны мәктәп укучылары һәм балалар бакчасына йөрүче сабыйлар яза. Я пишу письмо солдату с новогодним пожеланием. Я желаю им здоровья, счастья. Мы сегодня делаем открытки для солдат и клеим туда вкусные шоколадки. Кто, как не мы, должны воспитать патриотизм наших детей с азов, самых таких маленьких лет, именно с сада. Это дается как с молоком матери, прививается с детства. Поэтому мы организовали сбор для наших военнослужащих, вкусные новогодние подарки. Хәрби хезмәткәрләр җылылык һәм кайгыртучанлыкны тыйсын өчен. Акциягә башка бакчалардан да сабыйлар, шулай ук 28, 29 һәм 46 комплекста яшәүчеләр дә кушылды. Кайберәүләр исә Татарстан җиләк җимешләре белән җыелмалар әзерләгән.
Жительница нашего дома сама сушила эти сухофрукты из своих яблок, которые вырастила на даче. Вместе с мужем они сами шили эти мешочки. Просто нам нужно было успеть к отправке машины на фронт все это сделать. И они ночью сидели и шили эти мешочки. 30 ноября 1943 года. Опять не могу. На Луганщине погиб мой дядя. Ему было 20 лет. Сейчас ребята нас точно так же защищают от этой нечисти. И я думаю, что с нашими подарками они почувствуют тепло наших сердец. Тупланган әйберләр әзер, төрürгән. Тиздән аларны алдынгы сафта булган хәрбиләргә, госпитальләрдә дәваланучыларга һәм реабилитация үтүчеләргә җибәрәчәкләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолы халкы тимер аякларын үткенли башлады. Шәһәрдә Медео буз майданчыгы ачылды. Беренче кышкы ялны яратучылар буз сыйфатын инде бәяләделәр. Хезмәттәшебез дә алар арасында. Медео шәһәрдәге иң зур шугалакларның берсе, шуңа күрә биргә бөтен шәһәрдән киләләр. Әмма беренче булып кышкы сезонны Виктория спорт мәктәбендә тәрбияләнүчеләр ачты. Я ждала открытия катка. Я очень рада. Сегодня первый раз катаюсь на коньках. Впечатление у меня хорошее. Долго ждала, когда зальют каток, и мы будем кататься. Шугалакка теләгән һәр кеше килә ала, ә мобилизацияләүчеләрнең балалары өчен түләүсез йөрүне оештырырга планлаштыралар дип билгеләп үтте Виктория спорт мәктәбе директоры Ринат Әхмәтшин. Бузны ясауга килгәндә быел һава торышы эшләр башкару өчен уңай булды. Заливка в этом году прошла успешно. В районе 10-14 дней проходила. Она у нас делится в 3 этапа. Сначала ждем снежной подушки, так как у нас здесь футбольное покрытие постелено. Чтобы не испортить, сначала снежный фундамент создаем. Потом, соответственно, заливка производится из пожарного гидранта, а потом уже машиной шлифуется. Медео көн сайын эш көннәрендә 18 сәгатьтән 22 сәгатькә кадәр ял һәм бәйрәм көннәрендә иртәнге 10-нан эшләячәк. Шугалаклар шулай ук шәһәрнең башка урыннарында, ипподромда, майданда, Азатлык майданында һәм Мәләкәс аръягында да оештырылачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. 15 декабря. ДК КамАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы».